Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлейм. Бүгінгі төп темаларыбыз турында кыскача. Әйләнгештән юл туры булырмы? Иртәгәдән Шулман проспектын ябачаклар. Силәтең бар икән, алыга фәлсәфи сорауга җавап биреп кенә дә 50 мең сум оту мөмкинлеге бар. Шулда талантлар мәктәбе ачылды. Алар автоөйдә йөри, шәһәрнең кызыклы урыннарын өйрәнә. Шулга ил күләм танылган блогерлар килде. Иртәгәдән Шулман проспектыннан йөреп булмаячак, юлны тулысы белән ябалар. Бу капиталь цикләндерүне тизрәк тәмамлау һәм проспектта иминлекне тәэмин итү өчен эшләнә. Дөрес маршрут автобуслары ничек йөрер, машина йөртүчеләргә каян урынга туры киләчәк, схеманы әлегәчә тәкъдим итүче юк. Проспект сентябрь уртасына кадәр ябык булыр дип фаразлана. Бу вакыт эчендә юл билгеләрен урнаштырачаклар, яктырту системасын киләчәкләр. Башка темаларга. Бүген шәһәрдә беренче тапкыр мөмкинлекләр ярминкәсе үтте. Аны Жилкомсервис идарә компаниясе оештырды. Ярминкә торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы күп булганнарга аны түләү мөмкинлеге бирүне күздә тота. Ни рәвешле әҗәттән котылырга мөмкин? Сорауга җавапны хәбәрчебез Исия Валиуллина эзләде. При задолженности 180 тысяч у вас начисляется пеня 1716 рублей. То есть, если бы вы заключили соглашение на реструктуризацию задолженности, то этой пени просто-напросто бы не было. Владимирга 31 яшь, өйләнмәгән, автосервиста маляр булып эшли. 20 мең сумга якын хезмәт хакы ала. Тик шәһәрдәш коммуналь хезмәтләр өчен бурычлыларның кара исемлегендә. Долг остался со времени еще, когда мама живая была. Бурычлар әни исән вакытта ук калды. 2009 елдан башлап өстәлде дә өстәлде. Түләүләрне өлешләп кенә түләп бардым. Хәзер счетчиклар куйдыртачакмын инде. Килешү нигезендә түләячәкмен. Бүгенгә 180 мең бурычым бар. Кемдер эшсез калган, койсының паспорты югалган, кайберләре депозитта. Коммуналь хезмәтләр өчен бер Жилкомсервис идарә компаниясенә генә дә халыкның 127 миллион бурычы җыелган. 250-гә якынының бурычы 100 меңнән дә артып китә. Бурычларны киметү, проблемадан чыгу юлларын бергәләп эзләү максатыннан бүген биредә мөмкинлекләр ярминкәсе үтте. Шәһәрдә ул беренче тапкыр оештырылды. Үзенчәлекле ярминкәдә юристлар, суд приставлары да бурычлыларга чишелеш юлларын тәкъдим итте. Процентсыз кредит алу. Значит, мында бу вакытта уже беринде банкка нигә барырга кирәкми, процентлар үтми. Значит, оннан безнең бит менә бу процент бар пени. Значит, менә бу килешү төзегән вакытта, әгәр дә килешү үз вакытында үтәлеп барса, менә бу пени безнең бетә. Эшләрдә тәкъдим итәбез. Безнең андый ингләрдә бар, эш урыннары да бар, вакансиялар. Шулай менә бу килешүләр төзибез. Бүген мөмкинлекләр ярминкәсенә 50-гә якын бурычлы килде. Владимир Любимцев та әҗәтне ел ярым эчендә бетерү өчен реструктуризация килешүе төзеде. Мондый төрдәге ярминкәләр алга таба да оештырылачак. Исия Валиуллина, Валентин Красильников, яңалыклар. Бүген шәһәрнең коткару хезмәтләре үзләрендә ачык ишекләр көне уздырды. Янгын сөндерү кече суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре беренче сыйныфка баручы балаларга үз эшләре турында сөйләде. Коткаручы хезмәтенең бөтен эшкәлекләре алдагы сюжетыбызда. Это гидрокомпас. То есть он независимо от погодных условий будет показывать. Инспекторлар экскурсовод ролендә беренче тапкыр алар балаларга үзләре эшли торган техниканы күрсәтә. Кайберләрен сынап та карарга мөмкин. Елгадагы су тынар гади түгел. Алар сулыкларда күп кенә кагыйдә бозу очрагын булдырмаска, кеше гомерләрен саклап калу өчен кирәк. Балалар биредә эшләүчеләрнең уллары һәм кызлары. Мондый чаралар гаиләдәге мөнәсәбәтләрне дә ныгыта. Слушай, ты лесу булашты. Понимание яхшы? Ишетеп әйтим инде. Аллаһ шөкер. Семьяда аңлыйлар башта. Эштә төрле чираклар бар. Аңлаттык, нинди кыенлыклар булганын, чтобы семьяда бер-беребезне аңлау булсын өчен, безнең эш и көндез дә, төнне дә, кич белән дә була, чтобы семьяда аңлашлык булсын. Нинди авырмы, юкмы, кемдер суткалап эшли, кемдер сәгатьләп эшли. Балалар өйдә назлы булган әти-әниләрен эштә беренче тапкыр күрә. Янгыннан һәм суда коткаручылар гаилә әгъзалары өчен горурлык та үрнәктә. Мы еще там собаку видели. Да, там собаку видели, возможно, она всегда всякие приказы делает. Я пожалуй хочу стать как папа. Я по
расписанию и по поведению зятя видела, как всегда нужно быть в форме, всегда нужно быть здоровым, всегда наготове. Он очень любил свою работу. Почему? Потому что, я говорю, любил, потому что 2 года как его не стало. Вот. И дочь, внучка моя, первый раз хотела все посмотреть, на какой машине папа ездил, где работал. Балаларга юл хәрәкәтләре вакытында ничек эшләгәннәрен дә күрсәттеләр. Бу экскурсиядан соң беренче сыйныфка баручыларның күбесе коткаручы һөнәрен үзләштерәсе килүен яшермәде. Мәктәп бусагасын беренче тапкыр атларга җыенучыларга инспекторлар бүләкләр дә тапшырды. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу көннәрдә республиканың барлык районнарында мобиль кабул итү пунктлары эшли. Көн сайын 20-дән артык мөрәҗәгать, зар һәм тәкъдим кабул ителә. Ерак барасы да юк, белгечләр көн сайын шәһәрнең төрле нокталарында күренә. Бүген алар Автозавод районында, Нур Ихлас мәчете янында һәм Боровецкий паркында 2 урында кабул итте. Шәһәрдәшләр депутатлардан нинди проблемалар хәл ителүен көтә, нәтиҗәләр бармы? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Фәридә Хафизова 49-нчы комплекста яши, белгечләр якында гына кабул итә. Шуңа ул үзенең проблемасын җиткерергә ашыккан. Кеше күп йөри торган җәмәгать урыннарында мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр турында да кайгыртсыннар иде ди. Коляскалар булмагач, хәрәкәт итү авыр булган шәһәрдәшләр парклар һәм скверларның матурлыгын да күрә алмый ди Фәридә Хафизова. У меня приехали родственники из Удмуртии. Безгә Удмуртиядан туганнар килгән инде, зур кибетләргә йөрдек. Җиңү паркында ял иттек. Җиңү паркында инвалидлар өчен коляскалар алсыннар иде, чөнки таякка таянып йөрүчеләрнең паркның матурлыгын күрергә хәле калмый. Балалар бакчасында урыннар җитмәү, коммуналь хезмәтләр өчен түләүләрнең күп булуы, ишек аларын төзекләндерү кирәклеге – бу чаллы халкын борчыган төп проблемалар. Мобиль пунктлар инде 2 атнадан артык эшли. Бер мөрәҗәгать тә игътибарсыз калмый ди белгечләр. Республикада кайбер мәсьәләләр инде хәл ителергә дә өлгергән. В одном из садиков был сломанный забор, он был... Балалар бакчаларының берсендә койма начар хәлдә иде. 5-6 көн эчендә бу проблеманы хәл иттеләр. Чөнки балалар куркынычсызлыгы беренче чиратта, алар безнең киләчәгебез. Дөрес, 5-6 көн эчендә генә хәл ителми торган проблемалар да бар. Аларның кайберләрен хәл итү өчен хәтта законнарга да төзәтмәләр кертү сорала. Халыкны борчыган проблемалар Дәүләт Думасына сайланачак депутатлар өчен эш нигезе булып торачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Менә Зәп бистәсендә яшәүчеләрнең башка төрле проблемалар борчый. Ишек алларындагы юлларны кайчан төзекләндерерләр? Буш торган Колизей бинасын тәртипкә китерерләрме? Шуп өеме урынына микрорайонда мотор парк ясап булыр иде дигән фикердә алар. Кемнән ярдәм сорарга? Бу хакта турырак алдагы сюжетыбызда карагыз. Шолыда инде 4 атна дәвамында мобиль җәмәгать кабул итү пунктлары эшли. Теләгән һәркем биредә үзенең гозерләрен һәм теләкләрен калдыра ала. Бүген шундый пункт Зәп бистәсендә эшләде. Наш комплекс застраивался. Безнең комплекс 64-70 елларда төзелгән. Комплекс бик иске. Бигрәк тә безнең йорт аралыгындагы юлларга ремонт кирәк. Алар бу еллар эчендә бер тапкырда капиталь ремонт күрмәде. Бары тик косметик ремонт кына үтте. Узган ел Валерьян Альтапов комплекс эчендәге майданчыкны грант акчасына төзекләндерүгә ирешкән булган. 300 мең сум акчаны иң яхшы җирле үзидарә советы эше өчен республика биргән. Быел совет янә грантка ия булды. Ул акчаны квартал эчендәге юлларны төзекләндерү өчен тотачаклар. Ләкин бу гына аз. Шәһәрдәш дәүләт ярдәменә өмет итә. Моннан тыш Зәп бистәсендә башка проблемалар да бар. На нашей территории находится здание Колизей. Безнең майданда Колизей бинасы тора. Ул 10 еллап инде буш. Хәзер җимерелә башлады. Андагы майданчык җыштырылмый. Колизей янындагы паркта шул хәлдә. Бинаны театрга яки берәр балалар үзәгенә биреп эшләтеп җибәрергә иде. Республика президентына бу бинаны Татар театрына бирү өчен мөрәҗәгать җибәрелгән инде. Президент аны хуплады. Бу фикерне җырчы Карендәшләр фольклор ансамбле җитәкчесе Виталий Агапов та хуплый. Шәһәрбезнең шушы өлешендә, Зәп бистәсендә тагын бер мәдәният учагының барлыкка килүе, ул әлбәттә минем өчен дә, әйтик, менә театр кешеләре өчен дә, театр сөюче кешеләр өчен дә, гомумән алганда мәдәниятне сөюче, җыр спектакльләрне сөюче халыкка бик яхшы бүләк булыр иде. Шәһәрдәшләр үзләрен борчыган сорауларны Зәп бистәсендә 15-16 адресы буенча җиткерде. Илсия Валиуллина, Рима Алексеева, яңалыклар. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя.
Yarşallı, meydan, qarşı al. Nihayet, ko'pdan kutilgan tomosha, zo'r konsert, kuzgi solyanka. Tanılgan jırşılar, populyar jırlar, 9 sentyabr, kelmey qolma, sen manda bulurga тиеш. 6+. В жилом комплексе «Крылатый» дома сданы. И до 140 тысяч на новоселье. Звоните 78 24 32. Школа иностранных языков «Кембридж». Ждем всех и в новом учебном году. Для вас творческие преподаватели, комфортное обучение, подготовка старшеклассников к ЕГЭ, скидка на весь курс обучения 20%. Подробности по телефону в Челнах 920 120. Siz яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. 50 мең сумга ия булу өчен бары тик бер фәлсәфи сорауга гына җавап бирергә кирәк. Бу көннәрдә педагогия университетында яшьләр өчен талантлар мәктәбе эшли. 50 мең сумны ничек алырга алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Палаткалар бүтін жердә, газонда да, ишек янында да педагогия университетына бүтін илдән олимпиада һәм бәйгеләр җиңүчеләре, грант ияләре җыелды. Яшьләрнең җәйге талантлар мәктәбе бина белән дә, белем бирү программалары белән генә дә шикләнми. Тормыш турында биредә җитди әңгәмәләр оештырыла. Без ни өчен яшибез дигән сорауга иң шандырып җавап бирүче 50 мең сум призга ия булачак. Россия хөкүмәте дә, Татарстан хөкүмәте дә бик зур документлар кабул иттеләр. Ул да булса талантлы балалар белән эш итү. Һәрбер бала талантлы. Шуңа күрә безнең программа, технология, һәрбер бала элита белән генә түгел, һәрбер бала белән эш итәргә ярдәм итәчәк. Талантлар мәктәбендә катнашучыларга 12 яшьтән алып 35-кәчә кемдер үз проектын тәкъдим итә, кемдер коллектив белән эшли. Алар барысы да үзенчәлекле. Әйтик, Smart Street дигән трассада яктыртылыш белән идарә итү системасын булдыруны күздә тота. Инста тормыш исә экстремаль селфи белән көрәш буенча социаль проект булып тора. Белгечләр исә яшьләргә үз проектларын тормышка ашыруда ярдәм итә. Аларның иң отышлыларын предприятиеларга да тәкъдим итәчәкләр. Иң кызыклы, мәсәлән, безнең Нижегамский районыннан килгән балалар үз проектлары белән, аларның проектлары экология темасына бәйле һәм шул темада алар үз проектларын уже бүгенге көндә промышленная экологическая компания белән бергә тормышка ашырырга җыйналар. Талантлы яшьләрнең мавыгулары яшьтәшләрнекеннән аерылмый диярлек, тик үз шәһәр районнарында сәләтләрен ачу өчен шартлар да, ярдәм итәрлек белгечләр дә юк. 14 яшьлек Алия Горбунова мәсәлән Чаллыга Бөгелмәдән килгән. Ул анимацион мультипликация белән шөгыльләнә. Изначально я хотела Мин башта комикс ясамакчы идем, аннары үзем өчен югарырак максат куйдым. Монда бит проектка финанс алуга ирешеп була, сериал да ясарга мөмкин. Талантлар мәктәбе Алинага сюрприз эшләде. Аны Фильмфей анимация студиясының сәнгать җитәкчесе белән очраштырдылар. Мәктәп белгечләре үзләре дә белемнәрен камилләштерү юнәлешендә эшли. Быел педагогия университетында магистрлык программасы да ачылачак. Анда талантлар белән эшләүче белгечләрне укытачаклар. Ә инде яшь талантларга үз проектларын эш бирүче предприятиелар алдында иртәгә үк якларга туры киләчәк. Алар интернетта гына утырмый, чит шәһәрләр белән кызыксына. Россия һәм Белоруссиянең танылган блогерлары Татарстан буенча сәяхәткә кузгалды. Автоида блог дип аталган проект кысаларында яшьләр Казан, Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Чистай шәһәрләрен үтәчәк. Маршрутның яртысы узылган инде. Чаллыда блогерларга экскурсияны шәһәр мэры Наил Мәгъдиев үзе үткәрде. 8 кеше сыя инде. Просто йөрү ягыннан кеше күп ярамый. Әлеге автомобильләрдә тәүлек буенча сәяхәт итәр өчен барлык шартлар да бар. Юыну урыннары, бәдрәф өстәлләр дә көйләнгән. Әмма сәяхәтчеләр вакытларын автомобильдә аз уздыра. Алар күбрәк төрле шәһәр һәм районнарда булырга тырыша. Блогерлар өчен барысы да кызык. Чаллыдан нәрсә җитештерелә, күпме җитештерелә, барысын да белергә телиләр. Пищевой перерабатывающей промышленности курятина прет, не дуром. Не хватает курятины. Иң кызык мизгелләр КАМАЗ заводында булды дип хис кичерешләре белән уртаклашты яшьләр. Кайберәүләр кабинага да утырып караган. Әлеге сәяхәтнең максаты күңел ачып йөрү генә түгел. Беренчедән, илнең төрле почмакларында эшләүче блогерлар бергә очрашып бердәм проектлар уйлап чыгара, аларны тормышка ашыра. Икенчедән, алар Россиядә туризмны үстерүгә зур өлеш кертә. Наш проект призван Безнең проектның максаты блогерларны сәяхәткә җәлеп итү, аларга Татарстанның матур урыннарын күрсәтү, алар ярдәме белән үзебездәге туризм чит илдә ял итүгә караганда да әйбәтрәк икәнен аңлатасы килә. Блоглар алып бару белән теләге булган һәркем шөгыльләнә ала. Блогерлар үзләре йөргән урыннарда видеолар төшерә, данлыклы урыннарны фотода мәңгеләштерә. Алар әзерләгән материалларын интернетта в Татарстане ок хэштегы белән табарга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар.
Шолда фатир бәйләрен ничек үзгәрер, алдан айту кыйын ди риэлторлар. Торак бәйләрен билгеләүдә күп факторлар роль уйный, ә базарда тәкъдим күп төрле. Күчемсез милек объектларын төзүчеләр дә арта бара. Белгечләр торак алуга җитди карарга кирәк ди. Тырышсаң, артык кыйммәт булмаган бәягә дә яхшы фатир сатып алырга мөмкин. 51-нче микрорайонда урнашкан 17 катлы йорттан фатир сатып алучыларга ачкычлар тапшырдылар. Йортта барлыгы 135 фатир. Ачкыч алучылар шат, төзүчеләр барлык эшләрне дә вакытында тәмамлады диялар. Нефтехим Энергоснаб оешмасы 12 ел дәвамында үзен ышанычлы оешма буларак күрсәтте. Мне, во-первых, нравится то, что планировка, большой комнаты. Миңа планировка ошады, бүлмәләр иркен, аш бүлмәсе дә зур, балконнан матур күренеш. То, что вид хороший. Балаларга мәйданнар бик әйбәт. Квартира ошады, бик матур, чиста. Удобно, все удобно. Площадкалар да бик әйбәт. Фатирларда эшнең күбесе башкарылган инде. Вак-төяк төзекләндерү эшләрен төгәлләсәң, бер атнадан күченергә дә мөмкин ди шәһәрдәшләр. Сделана причистовая. Обой ябыштырасы, линолеум җәясе, сантехник урнаштырасы гына калды. 2 атнадан соң күченәбез. Нефтехим Энергоснаб төзүче оешма йорт янын төзекләндерүгә дә җаваплы караган. Машина кую өчен 2 мәйдан әзерләгәннәр. Күрше йорт ишегалларына да балалар мәйданчыклары куелган. Очень приятно, что свои обещания они выполнили, все благоустроили. Алар үз вәгъдәләрен үтәде, безнең таләпләрне дә исәпкә алдылар. Күрше тирә йортларда яшәүчеләр дә канәгать. Балалар мәйданчыклары бар, агач куаклар утырттылар. Йортта фатирларның күбесе сатылган инде. Шулай да бу йортта яшәргә теләүчеләрнең дә шансы бар әле. Сату бүлегендә сорауларга югары квалификациялы белгечләр җавап бирәчәк. Сыйфат һәм товар төрлелеге кешене һәрчак җәлеп итә. Бүгенге заманда бигрәк тә без һәр нәрсәне сойлап, нәк үзеннән үткәреп алырга күнеккән халык. Шәһәрдәшләр бу елларда төрле төбәкләрдән китерелгән товарлар белән таныша ала. Кайда һәм ни рәвешле бу хакта алдагы сюжетыбызда. Сәүдә урыннарына иртәдән үк халык агыла, бирдә һәркем күңеленә ошаган товарны сайлый ала. Белоруссиядан килгән тәм-томнар игътибарны шунда ук җәлеп итә. Кара җиләк, көртлек һәм сыер ите, алма белән пешерелгән каз. Бирдә урман нигъмәтләре дә тәкъдим ителә. Киптерелгән һәм тузланган гөмбәләр, тәмле җиләкләр, чикләвекләр. Краснодар өлкәсеннән алып килгән балны да яратып алалар. Интересными, да, это лимон. Бездә лимон, каштан, яшел Астрхан чикләвеге балы да бар. Аш сусталары тәмләткечләр сатыла торган алачыкны читләтеп узмый. Корица, бадьян, кардамон, гади генә ризыкка да үзенчәлекле тәм бирә. Чәйләрнең дә төрлеләре бар. Чәй янына тәмле кырым күчтәнешләре дә тәкъдим ителә. Рәхәт лукум, чурчхела, куак. Киштәләрдә киптерелгән җиләк, җимешләр һәм чикләвекләр. Впервые на ярмарке. Нравится. И народ довольный. Үз баш аяк киемнәренең дә төрлесен сайларга мөмкин. Мехтан тегелгән жилетлар, курткалар. Үз киемнәренә рәсемне кулдан ясыйлар. Казаннан дөя йоныннан ясалган эшләпәләр дә алып килгәннәр. Штапель тукымадан озын күлмәкләр дә бар. Ярмарка великолепная, постоянно ждем, когда приедут, постоянно ходим, что-то покупаем. Ярмаркада сатылучы агачтан ясалган конструкторлар балаларның акыл үсеше өчен файдалы ди сатучылар. На ярмарку вообще пришла сама. Ярминкәгә беренче тапкыр килдем. Бирдә бик күп әйбер бар. Ассортимент киң кием, салым заманча, мотор, тәмле исләр килеп тора. Казылыкларның киң ассортименты гаҗәпкә калдырды. Хәзер сайлаячакбыз. Хатыным киездитик карый. Все интересно, хочется попробовать. Барысы да ошый, тәмле ризыкларны ашап карыйсы килә. Хәлвә дә, рәхәт лукум да бар. Безусловно, мы планируем. Без әлеге күргәзмәне елына 2 тапкыр үткәрергә планлаштырабыз. Планнар шундый, аларны чынга ашырга тырышабыз. 30 августта сатып алучылар бүләкләр ота ала. Удмуртия күргәзмә үзәге көнкүреш техникасын уйнатачак. Ярминкә 65-нче комплекста Эссен сәүдә үзәге янында эшли. Бүгенге менә шулар, ял көннәрегез кызыклы һәм файдалы үтсен дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.